11 августта Зейге эшлекле сәфәр белән Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Дәүләт Советының социаль сәясәт буенча комитеты рәисе Светлана Захарова килде. Сәфәрен ул шәһәрнең сәламәтлек саклау объектлары эшчәнлеге белән танышудан башлап, поликлиника, балалар корпусы, йогышлы авырулар һәм бала тудыру бүлекләре һәм стационарда булды. Депутат район сәламәтлек саклау учреждениеләре торышыннан канәгать калды. Табиблар, шәфкать туташлары авырулар белән оралашты. 10 дней у нас массаж. Анаган биредә 10 көн массаж ала. Чиратны озак көтмәдек. Безнең Сеуләйдә дә табиб амбулатория яхшы эшли ди Светлана Чернова. Соңыннан депутат район үзәк дәваханәсе хезмәт коллективы белән очрашып, халыкка медицина ярдәме күрсәтүне тагын да яхшы турында фикерләште. Мне хотелось не только встретиться с трудовым коллективом, но и Безгә хезмәт коллективлары белән очрашу гына түгел, авыруларның нинди шартларда дәвалануы турында да беләсе килде. Финанс кытлыгы чорында Зәйдә стационарны ремонтлау, реконструкцияләу эшенең баруы куандыра. Амбулатория, поликлиника ярдәме буенча логистика бик яхшы эшләнгән. Аннан мин биредә авырулар белән дә оралаштым ди Светлана Захарова. Депутат шулай итеп 6-нчы яшь балалар бакчасы, шатлык халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгендә булып, аларның эшчәнлеге белән танышты, хезмәт коллективлары белән оралашты. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.